Уфа Шигары авылының визит карточкасы Райхан фольклор ансамблі. Катнашучыларның байтагы 70-тән өстә, шуңа да карамастан ансамбльдә чыгыш ясауларын дәвам итәләр. Алар арасында Фахман һәм Нәсимә Камилановлар гаиләсе дә бар. Милли моңнарга булган мәхәббәт тормыш мәшәкатьләрен, авырлыкларны оныттыра, яшәргә көч бирә диялар. Язмышлары шактый катлаулы була Камилановларның. Киләсе язманы карагыз. Свердлов өлкәсе Түбән Серге районының Уфа Шигары авылы Екатеринбург шәһәреннән 150 чакрым җирдә, табигатьнең бик матур почмагында урнашкан. Авыл халкы әйтүенә караганда, аңа 370 ел тирәсе. Уфа шигырында бик дини халык яши. 300 йортлы бу авылда 2 мәчет һәм мәдрәсә эшли. 70-нче елларда киләчәге юк авыллар исемлегенә кергәч, төзелеш өчен кешеләргә җир бүлеп бирми башлыйлар. Совхозны да бетерәләр. Яшьләр эш эзләп шәһәргә чыгып китә. Алар арасында Нәсимә Камиланова да була. 30 елдан кирдән туган авылына әйләнеп кайта. Үзе генә түгел, ире белән. Фахман белән Нәсимә Екатеринбургта Йылдыз ансамблендә 20 ел элек танышалар. Уфа Шигары авылында 8 ел элек йорт төзеп чыгалар. Яңа йортта, үзебезнең авылда, үзебезнең йортта бөтен нәрсә сәйбәт, бөтен нәрсә сәйбәт. Менә мин үзебезнең авылда да һәме менә шушылай киенеп йөрим. Мин иртән монау магазинга барсам, бер төрле татарча күлмәгемне киям. Теге якка төшсәм көндезгә икенче төрле татарча күлмәк киям. Авылның иң шибәр әбиетиләр. Музыкаль белемнәре булмаса да, аларның гомерлек юлдашы татар җыры. Аларның гаилә репертуарында борынгы Себер җырлары һәм әлбәттә инде якташларның мәхәббәте. Мин иң беренче аларны күргәндә Сабантуйда алар килеп чыктылар икәү дә инде. Әйдә энекәш җырлыйбызмы дип әйтәм. Җырлыйбыз абый, әйтә, нәрсә только. Мин белгән җырлары. Әйдә шуны. Уйныйбыз. Әйдә монысын. Була монысын. Менә аларны Сабантуй вакытларында сагынып көтеп торам инде менә алар. Мәйтәм бик шу яп җырлыйлар, мәйтәм ни килсәләр jarыра дип торам инде. Ну, biz аларга бик тә шатбыз, алар безнең белән нидә мөнәсәбәттә культура йортына йөриләр. Без гел шакырып торабыз аларны, рәхмәт бик зур аларга. Шу безне поддерживать итеп торганга, шундай матур парга без сөенәбез. Рәхмәт аларга. Фахман Камиланов тумышы белән Башкортстаннан 1942 елда туа. Бала чагын искә алганда аның күзләренә яшь тыгыла. Авырлыгын күргәнне колхоз бакчасын казып, шәрик бәрән ашап йөргәннәр, ашаклар. Элек колхозда акча бирмәйләр. Итен, майын, сөтен түләргә кушалар. Мин хәтердә yani akşam tülelmegəş qaşlap çıqqan ilərini alıb çıxıb bitələri yılaptırıb qalatırğan eyik. Нәсимә ханым иреннән 5 яшькә кече, ләкин аның тормышы да җиңелләрдән булмый. Үстегендә эшләдек, әлхәмдүлиллә. Балта сабында эшләдем, шүкеш сапларында эшләдем. Өйләрендә тимер белән яптым, бурасында күтәрдем, ирләр өчен балыкта тоттым, кәмәдә ау бәреп, нидә шулай эшләп үстем инде, әлхәмдүлиллә. Камилановларның быйыгы бутырга вакытлары юк. Нәсимә ханым думбрада уйный, Әрәкәйдә узган фестивальдә берничә тапкыр лауреат исеменә лаек була ул. Бәйрәмнәр җитте исә, балаларын һәм оныкларын кунакка көтәләр. Аларның тагын бер уртак шөгыле — Фахман һәм Нәсимә Камилановлар китап укырга ярата. Ел нәтиҗәләре буенча алар иң яхшы китап укучы исеменә лаек. Без каһарманнарыбыз белән яңа концерт сезоны башланганга кадәр саубуллашабыз. Инсаф Абдулла, Альфия Габдушева, Татарлар, Свердлов өлкәсе.